Dünya başqalabızsың Петербург. Сенден матур шәһәр дөньяда юк. Бейек һәм иң күркәм ул һичшиксез. Монда килеп каласың синсезсез. Син тылсымлы, серле дә тарихи, һәм шул ук вакытта бераз рухи. Ә гүзәллегең бик тә илаһи, илһам таба аламында даһи. Небо буе ак төннәр, безнеке дә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Небо буе ак төннәр, безнеке дә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Сарай мәйданында бар Эрмитаж, Исаак соборында уйный кояш. Адмиралтействоның үткенече, миңа да шәһәр ел монда кайтчы. Татар тыкрыгы Казан урамы, Казан соборы Казан утравы. Яшәгән Пушкин һәм булган Тукай, битараф булырга булмый бугай.